Мә, біреу дә комачауламый, темада юк. Бүтән вакытта фикерләр туа, урамга чыгасың, каршыңа кеше килә, текә карый, сорый, теге фикереңне бузып, ничектер юнде тапшыру алып барырга бермиләр. Кіріп келем, анда үзбәк малайы кибет алдынан инде бар инде шунда бір бүлек, шунда төрле хәлвәләр. Аны ихтибар белән карарга кирәк икән. Мәсәлән, белмисең, кайсысы тәмнерәк. Мин икенче тапкыр хәлвәгә килгәндә ихтибар иттем. Элек мин калган хәлвәне кисәген сатып алган идем. Ул әллә теге бузыла башлаганмы, нәрсәме, тәмәзләр үзгәргән, әмма тулысынча түгел, үзгәргән. Бер өлеше генә. Шунда да тәмле. Инде күптәндер инде ул. Ул бит менә бу рәсми рәвештә эшләгән кибетләрдә, аларда бит күпме сакланган, белергә була, монда әйтми ул, тел белән тик алдап, үзбәк малайы абыйсында эшли икән, шушында. Шул мин карадым да 5ми, 6мы теге коробкалар тора. Монда аз гына калган, ни барысы 200 грамм. Алдым шул теге тахинный дигән. Интернетка кирсәм, аның файдаларын бик күп язганнар, төрле файдасы бар дип. Тахинный, арахисовый дип төрлечә атыйлар инде шунда. Инде бу юлы кергән идем, юк, 2 тапкыр кирдем, 3 тапкыр. Икенче тапкыр кергәндә карадым, әйтәм, кайсы тәмнерәк икән беләсезме? Сез аңлагансыздыр инде. Ихтибар белән карасаң, кайсын күбрәк алганнар коробкада. Шул тәмнерәк, халык белеп ала. Белмичә алмый инде ул. Тик шул теге гүмбагашның дип подсолнечный дип язганда шулай, аны берәү дә алмаган, кагылмаганнар да. Коробкада шулай тулысынча тора хәлвәләре. Икенчесе какао белән дигән. Ансын да алмаганнар. Әллә нәрсә кушкан булалар инде. Өченчесе тагын нәрсә, аны аз гына алганнар. Тагы 4нчесендә бераз гына алганнар. Теге элек юк, тахинный дигән. Әйтсәм дә ул китермәгәннәр, бәлки юктыр ул. Бу юлы киреп киләм, ул миңа инде тәкъдим иткән була, менә мин сиңа тәмнерәк. Ул сәүдәгәр инде тәмнерәк дигәч, яхшырак дигәч, ышанмыйм инде аларга. Аларга тик сатырга, алар гел шуны уйлыйлар. Ул яри мин ышаныр идем, әгәр дә ул менә ул тегендә бит ачык коробкасы. Бер кичкенә генә чиметеп алдың да ашап карадың, теләсәң. Монда коробка салганнар да, әле мин урыс телендә алып барганда шул хакта сөйләгән идем. Мин аны әйтәм, мин газетта сәүдә алып бардым, ичмасам 12 ел дәврендә тәҗрибәм бар. Сез мен әйтәм, инде шул яктан Урта Азиядан килгәч инде аңламыйсызмы әллә? Нәрсә сатырга, ничек сатырга? Бу нәрсә мен әйтәм? Нәрсә 8 дә 8? 16, әйе. 16 дәнә. Теге шықырға бастым ада, қараңыз. Ни? 16 дәнә. Ниләр? Пахлава деген. Әйтерсең ул дефицит шундай. Монда түрк кафесі бар. Берәүне сорасаң, кыйбат булса да берәүне бирәләр сиңа алар. Кыйбат булса да аласың инде. Берәүне бирәләр сорагач. Монда коробка салган, тәмен белеп булмый, 16-ны куйган, 400 ничәдер сум тора ул. Мен әйттем инде урыс телендәме? 2-үне, 3-үне, я анда төрлеләр бар, менә монда чикләүкләр тутырган, шул 2 я 3 төрле итеп моторлап, шундый моторына савытка салып сатырга була. Бер 10 сумлык коробка инде мотор гына, 2-үн тегене кушсаң күпмегә төшә инде, оныттым инде мен хакларында хатта. Әллә 3-ү 70 суммы?
Оныттым инде ничектер. Күпмегә төште әле шул мин шутлаган идем. Юк, шуны әйтәс килә. Була бит теге ассорти бер ясарга өчәүне мәсәлән салырга да алар шул 100 сумнан артык булмый. Мәйтәм, 100 сумнан артык кеше алмас. Чөнки урысча әйтмешли 100 рублей не деньги, анда кеше ала инде. Бу алганда 16. Мәйтәм, кем ала дип уйлыйсыз моны? Яшь кеше алмый, егетләр, кызлар, чөнки алар бүтән нәрсә алып башлыйлар. Аларга исе китми бу сезнең ни баллы нәрсәгә алса әбиләр алыр иде, әмма аларга мәйтәм өлкәнәйгәч аларда шикар канда күтәрелә. Шикар ширләре бар аларда, кайсыларында бик ярамый, ашаса да күп ярамый. Мәсәлән, ул ала, аны бит үзе ашап бетерә алмый 16 дәнәне. Ахирәтләр кесе дә күп ашамый. Инде кем инде куйсын аны шул 500 сумга якын шул бер коробканы ачып. Кем алсын инде аны? Мен әйтәм, әнә мин кибеттә булдым. Сәүдә үзәгендә. Ихтибар иттем шунда. Бер әби ал килде дә шул пекарнялар эшләп тора. Шуннандыр бәлки. Юк, пекарнада түләр шунда. Мондадыр бәлки. Нәрсә ул анда? Теге сочный дигән эремчек белән шул теге ясалган инде теге. Сочный с творогом дип атыйлар инде. Шуны икәүне алган. Тагы бер-ике нәрсә, бер шул теге выпечка нәрсә алган инде шул. Күп булса нәрсә, бер 150-200 сумга. Мин аңладым инде, ул бәлки пенсия алгандыр, шуңа күрә бүген бәйрәм итим дип килгән иде шул мискин үзенә калса. Алар бит күренеп тора инде. Менә күз алдына китер аласызмы ул, мәсәлән? Монда машина куп киләләр. Ни? Күз алдына китер аласызмы шул? Әби килә дә, мәсәлән, 16 дәнәне ала зур коробканы. Юк. Яшьләргә кирәкми. Мен әйтәм, сез монда конкуренция көчле. Сез кешегә бәйләнәсез, миңа бәйләнә, ал инде, менә ал инде. Мен әйтәм, сез аңлап эшләргә тиеш эшегезне. Безнең ата-бабалар, татарлар акыллы булган, алар уйлап эшләгәннәр. Әле Екатеринбургка барыгыз, анда Вайнер урамында революция кадәр ниләр, Агафуровлар, алар ничек кенә алар хакында һаман сөйлиләр әле. Урыслар да һаман сөйли, искә төшереп кемдер шул укыган кайсыларын теге тарихта калган инде, шәһәрнең тарихында хатта калган. Алар ди оста, ничек ди кешеләрне кабул иткәннәр. Аларны теге приказчик дип атыйлар, алар киенгәннәре ни дип кызларга ничектер ягымлы диләрме, нәрсәме, җылы сүзләр әйтеп, шулай нитеп, шулай алдап, тегене сатып, моны сатып, ахырында кайсылары ди шулай кызлар башлары әйләнеп, анда әле баланы да ташлап киткәннәр, менә сезнең приказчигыгызның баласы дип, шулай дип, хатта ни булган ди. Безнең татарлар элек осталыгын күрсәткән, тик аларны тамырына хәтле юкка чыгарганнар сәүдәгәрләрне. Ул менә хәзер үзәк Асиядан киләләр алар. Гаеплисем килми, әмма безнең халыкта кызганычка каршы юньле сәүдәгәрләр юк. Алар менә ничектер аларны СССР чорында иң күп булса теге үлән бар бит, аны тик таптап кына китәләр. Безнең халыкны үлән шикелле таптамадылар, үзгәләделәр. Аннан да артык әле матыйгы белән төбенә хәтле кертәләр бит тамырларын кисеп киттеләр. Чөнки алар Япониягә качты, Кытайга качты, Төркиягә, төрле илләргә калганнарын аттылар. Күбесе китте инде шунда. Шул алыгыз Агафуровлар Япониягә китеп. Тагы калганнар, мин алар фамилияларын белән, әмма язмышларын белмим кызганычка каршы. Алар инде революция хәтле шул Хусаиновлар дөнья калдырдылар инде кызганычка каршы. Кайсылар кайда дөньяда хәзер шулай, хатта шул Япониядә да татарлар, күбесе сәүдәгәрләр, Финляндиядә шул вакытта Нижгар дигән, шуннан алар күп кеше киткән сәүдәгәрләр. Анда беләсез инде сәүдә үзәге инде Нижгар, ул
Біздің халықта қалмаған. Базарға барасың, ол саудагерлер түгел жамағат. Ол бірінші буында тек әлі нәрсе дейлер әлі ұрлығы бүртіп мә шығасы келе. Анда да алар қазір нешіктір конкуренция күшлі, шуңа көре бір сайтты бит меңе. Ауылдан келген де түрлі нәрсе инде. Сібіркілер сота татар инде тігі орысша хрен деп атылар, шуны шес тартып сата тағы нәрсе инде. Мен айта, міне алдамасаң сатып болмай бит деген бұл. Мен ойлап тұрам, саудагер түгіл инде. Кіші келе, біреуден бал алған, гүмбағашынан нәрсе деп айттылар, шешегінен еміш деп көршілері сыбырлаған, шул айтқан, шул алғанда 3 литрді ал деп кішіге бейленіп тұра, ярты литрны қойған, 3 литрны ана рұқсат бермейлер, шунаға ярты литрны қойған ұшында, кішіге ауыз литрге да бермей, кіші кетіп бара, ол алды. Нешегенде ол дефицит түгіл, ауыз етмеші алырға инданы, тәмін білмеші, 600 ақшаны шығар кіші, білмеген кішіге. Енді мақты саудагерге кім қазір ұшана? Біреуді шанмай саудагерге. Бигіректі білмесе аны. Шул міне бәйленәйінді. Бик тәмлі, бик яқшы. Мен вақытында тігі неше таппар әлі, неше елда өрінде келем, қайсоқты саудагерлер бәйлене башасы шылай. Мен айтам, менің кісемде 5000 ақшам бар, мен айтам. Мен аны ертем, міне бір саудагер хурласа өзінің тауарын шунарға шығарып берем деп. Неше ел дәуірінде мен айтам, шул ақша хаман шул кіседе йөри бит. Һәр кайсы тек мақти да мақти. Шын айтса бірсі, міне мұндай жетмеген жерлер бар деп. Чөнки һәр тауарның яхшы яғы бар, яман. Біз әлі киномеханика Енгіс шәһәрендә оқығанда, шунда бізге оқытушы айтадыр, мастер деген, ұста яғни татарша. Достоинство и недостатки деп. Шулай айтса, кіші нетір еді бәлки ойлап, міне бұл қара шын кіші айта екен деп. Жоқ, алар түрлі яқта мақты да тұра, әлі уақытында қызларыны бетке уғаш береміз дегенде түрлі яқта мақтап, түрлі шәйтіп, ауыл түгі қайсы уақытта кеуге шықаш енді хаммасы көріне. Шуын көбік мұнда да ол енді сәуде алып бара білмей, кішіге мен айттым бет, кішкіне түгі пластиктан ясаған ол 3 тиын тұрадырмы, нехатлі шул пластиктан ясаған кішкенегіне таяқларым нәрсәмі шуны әр қайсы кішіге келсін де балны тіліне қойып тәмін біліп қарасын. Яқшы екен деп, кіші қайсақта қатта оңайсызланып сатып ала шағаны. Жоқ, аны да етмей, мен айтканем, тыңламай, тұра күн бойына тауары бармай, мен азарлана, мен әйміш, мен айтам, сен бет әні кішінің орнына өзіңні қой, сен мәселен кейлесің әні. Шуасы ол түгі татар халқында көрдіңіз мәні. Бізде шул бәйені қоябыз де мәселен 600-де. Бір тиын түшірмейбіз әнді. Янына тажи келді да, қызықсынды да, түшірінде 100 сум, 500-ға берінде де, жоқ. Ешмасам 50 сум түшірді, жоқ де. Шунасын ақырында 600-ға алды да кетті. Шунасын енді алар өзлер айтты олды. Ол тажи халқы де, мен сейлеп кеткенім базар ішінде, алар мен айтам, хақын құтыртып қоялар башта. Кіші білмей көп мі тұрға тиіш ол тауар. Құтыртып қоялар бәйесін. Шунасын кіші келсе, сәуделешкен бола, кіші сұраса, бұл түшірген бола, кіші қанағатлана, шотланып ала, шотлана, міне хақын түшіріп берділер менге деп. Ол тігісі шотлана сатушы да, сатып алғанда. Шулай алар ішлейлер. Міне bu яқта, bu тарафта кейбітті әлі бір егіт ішлеп тұрған дей, ол нәрсе ішлеп берді. Шул мен айтты базарда деп, менде аяқ кейімін, менге ярты хаққа сатылар. Мен енді газетте сәуде алып құрғаш, базарларына инша ел дәуірінде yazғаш, мен ойлап қойдым енді, кім енді өзіне зиян кетіріп, ярты хаққа сатыр енді. Ол алар құтыртып қоя, кіші бәйесін білмей, көп тұрға тиіш.
Шунан соң алар біраз түсірген була, тағы түсірген була. Кіші алданып, арзанға берділер деп шатлана. Ол айтасың келе, мен уақытында алар хақында китапта хатта шығардым. Сәуде эшләдем шулай. Енді китапны аларга сатып, алар турында китап шығардым. Башта безнең татар һәм таҗик халыклар арасындагы йөзле гасырлар элек, ничә гасыр элек оешкан үлемтәләр хакында шулай яздым. Шунда буларны да сәүдәгәрләрне, кемләрне, докторларны, төрле кешеләр, таҗикларны җыйдым да шунда китапка чыгардым. Берсе ботинкалар сата. Нәрсә инде ул? Мин аны мондый төстә алмадым. Мен әйтәм, айырылып торсын дип, сарырак бераз инде шундый төстә алдым. Мен әйтәм, җәй көнне ачык төстә кием кигәндә, шул мен әйтәм, күлмәк, штан, шалбар, шунда шулай төстә булсын дип. Ул аны миңа әйтте. Ул миңа акча түләргә бир тиеш иде. Инде акча юкмы, нәрсә дип зарланалар, тотыналар, зарланырга, акча юк дип инде мискиннәрне, шул мискиннәргә тотынгач, мен әйтәм, бер өлешен бир, бер өлешен шул теге ботинка белән, җәйге ботинка белән нәрсә киятергән бир дидем. Ул миңа, менә ул 1800 сум тора ди. Ул булды качан инде 11 елның, 10 елның, 11 елны бәлки, уны шулай булды инде. Ул ди тора ди 1800 сум, әмма мен сиңа ди аны 1600 сумга бирәм диде. Әллә юк, әллә 1600 тора, 1200-гә бирәм дидеме? Оныттым инде. Шунасын алдым инде, ризалашып алдым. Әйтәсем килә, мен аны Одессага баргач, әле Гагаузияга бардым, Мәскәү аркылы, шунысы Одессага, анда бер ултаны төшеп калды. Мен аны инде ушуны алып кайтып үзенә төртим дигәнем, күтәреп бирим әйтәм, пичкә ташладым да, әйтәм, яктык шунда пичтә. Нәрсә әйтәсем килә? Икенче көнне мен шуннан китеп барам, карасам, аны баласы сатып тора шул аяк киемнәрен. Мен юри кызыксынып сораган идем. Ул әйтә, мен әйтәм, күпме тора? Мен бит, ул бит 1800 ме, 1600 тора. Сиңа үзебезнеке дип, кеше дип, мен сиңа ди 1200-гә бирәм дип, шулай 1200-гә санады. Малайнан сораганым, җайлап кына, малай белми бит. Ул әйтә, 900 тора, әмма сиңа ди үзебез кеше булгач ди 800 дип. Менә ничек алар эшли беләләр, күрдегезме? Шунан соң мен аны теге анда галерея бар, шунда бер бүлмә, хәзер айрым бер бүлмә бирделәр аларга намаз кылырга. Шунда намазга кирдем дә, бергә иелеп шулай укып ятабыз, намаз, нәрсәме? Шунан соң мен ага шунда сорыйм, ул бит мәчет дип саналса да була. Нигә шулай эшләдең дисәм, ул миңа гафу итегез, сүгенәм мен, чөнки шулай әйтте, это наёбка ди. Шулай дип, йомшак кына әйтәләр, көтеңә утырталар. Мен әйтәм, нигә син, менә мен бит сезнеләр дуслашып йөрим, нигә шулай сатасың миңа? Шит кешәнҗә, я со своих начинаю ди. Мен аны шунасын аларны теге милләттәшләренә ничә тапкыр әйттем, әйтәм. Уялмыйсызмы, мен әйтәм. Мусулман булып йөрисез, шулай сүгенеп, шулай алдап сәүдә эшлиләр. Аны да күрдем инде, мен аны аңлагыз дөрес, мен аны татарда да бар. Татарда бәлки күбрәктер алай, чөнки аларның тәҗрибәсе юк. Алар кешенең тәҗрибәсе булмагач, я ул сәүдәне туктата, икенчесе хәйлә эшләгән кеше эшли бирә. Шуңа күрә аңлагыз, мен ул бер милләтне гаеплисем килми, татарда да ул бар. Мен аны урысчада кабатлап әйтергә риза. Шуны әйтәс килә, тик нәрсә? Алар тик акча өчен кешене алдарга риза. Шунда носкилар килдеме? Берәү мин аны ашыгып алдым да, размерлары кечкенәрәк булды. Ничтер аякны кыса, ярым әйтәм, соңдан китеп барам, шул саткан сафларында, шунда тора ул. Берәү шулар, шул халыктан берсе носкиләрен сатып, аяк башы дип әйтәләрме шулмы?
шул сатып тора. Мен сораганым, ул аны һәр кайсын бүлгәндә, әллә 5 булдалар. Шул элекке хакы мин әле алган идем, шулай бер парны шулай шул хакка сатып тәкъдим итеп тора. Менә шулай кызык бездә. Шул нитеп. Ул менә бездә дә бар, татарда да бар. Шуны әйтәс килә, ул уялмыйлар. Алдамаса яшый алмыйм дип шулай тотыналар. Минем фикерем буенча, алар дөрес эшләргә тиеш, алдамаска тиеш, шунда аларны гел киләтергән кеше була. Менә малай күрдеңез, хакын төшерде дип, шул гел шунарга барам ди, гел шунарга барам ди. Бар икенче кешеләргә. Сора, аерылып тора, әле шәһәрнең иске өлешендә мин базарларны язып йөрдем, газеттә шунда мазаклап, хатта халыкка шидри, алтын каләм шунда бирделәр, шуны әйтәс килә Казаннан, шул ни материаллар буенча. Шунда ул әйткән иде, исемдә сүзләре, базарда ике ахмак ди, берсе сатучы, берсе сатып алучы ди. Минчә җәмәгать ул, минчә ахмак дип кемнедер санарга була, кем сез сыйфатсыз товарны саткан. Бәя буенча ул минчә ахмаклык түгел, чөнки ул сәүдәдә төрле бәя булырга һәр кайсы ничек бәяли, кем сатып алучы чагыштырып, менә тегендә бу бәя, монда бу бәя дип тиргә тиеш, үзе сайларга тиеш. Алар, мәсәлән, сатучылар һәр чакта да сыйфатлы товар сатырга тиеш. Сыйфатсыз сатсак, шуны алдаса, шунда аларны тиргәп, шуларны ятка калдырып, аларны халык белеп, менә танышларга әйтеп, менә шушы алды сыйфатсыз товарны сата. Кайсы вакытта белеп бигрәк тә шул, белеп сыйфатсыз. Ул әгәр дә белмичә булса, ул гафу үтенеп, мәсәлән, яри китер дип кайсы вакытта төрле кешеләр була. Менә бу күзеңә карап көлеп турса, ул инде икенче төрле инде. Шул вакыты шунда килә, алдарга тик ничек ялганлап, тагы нәрсә, инде анда әйтә башласам, күп андый күренешләр, төрле. Төрле күренешләр базарда. Элек мин аны гел газетка язган идем, анда тиражы күбие, халык шулык укыйдыр, аңлыйдыр. Бер яктан сатып алучыларны тәрбиялидер, ул икенче ягыннан сатучылар бераз тәртип саклыйлар, газетта язып чыгарыр дип. Хәзер урыс әйтә дикий рынок ди, кыргый базар дисә буламы шул татарча инде, калька ясаса. Менә шундый хәл, кызганычка каршы. Ничек аның белән көрәшергә белмим, хәзер менә бәяләр кыйбатланып бара, кешеләрнең мөмкинлеге төшеп бара, азаеп бара, шул нәрсә инде. Шуның янында, мәсәлән, сәүдәгәрләр теге алдап сатучыларның саны артырга тиеш, чөнки һәр кайсы уйлый, менә мин авыр яшим, мин шуңа күрә дип, шундый бер сәбәп тапкан була, алдаган була кешеләрне. Авыр яшим, шуңа күрә мин хакым бар кешеләрне алдарга, кемдер әнә кутырып яши, мин шулай дип. Ну әгәр дә синең сәләтең булмаса, ник син тотынасың? Минем фикерем буенча, һәр кешенең бер сәләте бар. Тумыштан бар. Һәр нинди эшкә керсә дә, мин инде әйтәс килә, мин вакытында төрле һөнәрләргә өйрәнгән, ия булганым, әле сөйләдем урыс телендәме. Почтальон булып, мәктәптә укыганда хатта йөридем, ул почтальон ахыр бетте. Киномеханик булдым, ул бетте, укыдым анарга, стенографияны өйрәндем. Ансы бетте, укытыр идем, хатта стенографияга студентларны. Нәрсәгә тотынма, бетеп бара. Вакыт үзгәреп бара, артыннан өлгермисең. Ничектер шул вакытка нинди таләпләре бар, шуларны үтәп торырга кирәк. Шул сәүдә, мәсәлән, ул бит
баш белән уйлап эшләргә кирәк. Ул сәүдәгәрләр утыралар, бәйләрен котыртып, мин аларга әйтәм, сезгә, сез кайсы вакытта утыралар, бәяләр нигә мен әйтәм, сезгә югары дәрәҗәдә бәягез дисәм, ул әйтә, менә шундый хак белән безгә тапшырдылар. Мен әйтәм, әйе. Ә сез ирнәсез, мен әйтәм. Бер кумак диләр, мәсәләне, күмәк ишма, шунда ишетергә була бит, мәсәлән, Мәскәүгә барып, әнә теге базарда шул бер таҗик, шул ниләрне, футболкаларны барып, тагы нәрсә мин кушкан идем вакытта, бер елны дуслык кроссы дип оештырган Татарстанда спорт елы булгач, миңа багышлап, миңа шул базарның генераль директоры, мөдире инде 70 мең ул акча бирде. Мен шул теге базарларның исемен, фирмасын шунда куеп, язып, футболкалар заказ бирдем шул тегенәргә. Таҗикка ул Мәскәүдән алып кайтты. Ул бит көтеп утырмады, мин дә бит базарда сатып алмадым. А ул шуны алып кайтты. Шул кебек, мен әйтәм, сез бит конкурент түгел бер-берегезгә. Берегез базарның бер читендә, икенче базарда даже, хатта бу базарда бар микән ул кеше? Тагы шәһәр зур, төрле төбәкләрендә утырасыз, мен әйтәм. Сез бер-берегезгә конкурент түгел. Бер юлы берегез барып кайтты. Шул Мәскәүдәге теге лабас диләр инде татарча, складтан алып кайттылар да, таратты үз хакы белән. Икенче елы икенчесе барды, өченче ел өченчесе барды. Сүз сөйләшеп бит була бит сезгә шулай эшләргә. Нигә сез ул менә көтеп торасыз, китереп биргәнне? Әле күп нәрсә шулай. Барсаң, сатып алучылар зарланмый алай, сатучылар зарлана. Менә аренда хакы үсте. Менә бу үсте, налоглар үсте, менә нәрсә. Мин әйтәм, сез борчылмагыз. Сез коры калмассыз. Менә без акча чыгарабыз. Иң читтә торган безгә килеп тия, мен әйтәм. Сез ничектә булса, ул урыс әйтә, в убыток себе не торгуйте. Кирәк булса кеше алачак, кая? Базарга баргач, анда бит базарда беләсезме не күп? Кыйммат тора. Чөнки анда халык күп агылып тора. Шул кибеттә барып алсаң арзанрак, менә виноградны алыгыз, мәсәлән, базарда нинди кыйммәт саталар. Базарда кыйммәт, кибеттә менә бу находка дигән бар, табыш, шунасын магнит пятерочка дигән, чилный хлеб дигән, анда арзанга саталар ул виноградны, мәсәлән. Шунасын тагы нәрсәләр инде анда, җимешләр, төрле җимешләр, алмамы, нәрсәме, грушамы, нәрсәм төрле. Бүтән җирдә кибеттә анда арзанрак сата, базарда кыйммәт сата. Миңа таҗик малае ир кеше, ул инде уяты бар, шундый ышанычлы бер юаш кына, шул миңа сөйли. Менә ди, безнең базарда ди, бөт нәрсә кыйммәт, тик менә безнең сухофрукты шул җимеш нәрсә инде, коры җимеш нәрсәләр, шулар ди бездә ди арзанрак ди. Кибеттә кыйммәтрәк ди. Ну хәзер инде алар тиң булды инде менә. Мин аны карап йөргәнем. Тиң булдылар инде алар, хаклары. Элек аерылып торган. Алар хәзер тик бу менә бераз гына төшерә. Шунда узган кешене бәйләнәләр дә йомшак сөйләшә. Безнең татар кешесе нигәдер тәкәбберләнеп, әле бер ит сатучы ханым анда сүгеп тә җибәрәдер кешене. Кеше итне карый башласа, менә мондый нәрсәсе, менә бармак белән изергә кирәк бит. Элек менә килеп, менә төстүбә, ягъни Солидис шәһәрендә анда базарга бар, син аны нәрсә белән булса төртеп карыйсың, әгәр ул теге шул ук формасына кайтса, ит шул җире бармак белән төрткәнне, ул яхшы ит дип санала. Әгәр дә ул зак шул формасына кайтмаса, ул инде искергән бер нәрсә булып санала, тагы нәрсә. Сез шундый, булар инде пияла астына куйган, анда тотып та булмый. Карыйсың, ул теге бик оста ит чабучылар. Әле карагансыздыр, блондинка за углом дигән анда Миронов белән Татьяна Догилева, анда бер Цуладзе дигән грузин артисты, ул әйтә, ничек алар, я как скульптор какой-то ди,
Кирәген алам ди, нәрсә кирәкмәгән нәрсәме, кирәге кала нәрсә ди, аңламадым шул теге. Шул кебек мин ди шулай эшлим ди. Дөрес тә алар чабучы. Алар инде ничек Камилә, ничек инде оста инде шулай инде. Бигрәк оста. Уңганнар, инде уңганнар дип әйтәсен дә килми инде. Менә ашыгам видео бетеп калмасмы дип. Шумар беткәннәр инде, менә әйе, шумар беткәннәр. Алар шул мәсәлән шабалар шулай ите күренә бөтен яктан. Ите сөяге бер генә читенә күренеп тора. Ашынасы алып кайтасың син аны. Пешерә башласаң, ите сөяктән төшә, сөяге бик зур, ите кечкенә генә. Күрдегезме ничек алар оста? Менә шулай булачак ул. Әле мин бер туганыбыз бар инде. Ул әйтеге базарга бара да, имеш, миңа ди, сәүдәләшергә тотына шулар белән. Шунасын теге җимеш, төрле җимешләр ала да, шундый куры җимешләр. Шунасын кунакка барсаң, шәйдә менә сыйфатсыз, түбән сыйфатлыны бирделәр. Мин инде уйлап торам, алай эшләмәскә кирәк, мен киләм, мәсәлән, алар янына, шул теге Кавказданмы саткан, Азербайҗанмы элек булды, хәзер, мәсәлән, таҗикларны белмим, улак азербайҗанлар. Мин алардан кызыксынып, мәсәлән, сорыйм инде, күпме тора, иң кыйммәте. Менә шул. Мин сәүдәләшеп тормыйм алар белән. Бирегез дим, иң яхшысы күпме тора, менә шул хәтле ди, шулай ди. Моны да фәлән грамм бирегез. 300 грамм, ярты кило мәсәлән, 1 киломе, ярты киломе. Шунасын ул һәр кайсын бирә, шунасын күпме тора мен әйтәм, ул әйтә менә фәлән сәүдәләшеп тормыйм мин белән. Шунасын акча чыгарам да, беләсезме нәрсә эшлим? Аларның күбесенең киң күңелен беләм. Менә тагы менә шушыны миңа тәмле нәрсә шул кипкән җимеш нәрсәне, яшикләүк нәрсәме, берничә 100 грамм, мәсәлән, 200-ме, 300-ме үлчәле дим. Ул үлчи, шуны мен әйтәм, миңа бүләк итеп бир. Ул карый да, тота да бирә. Сәүдәләшеп тормый. Тегене мен уйлап тормыйм, мә дип бирә, чөнки ул һәр курка. Әгәр дә ул миңа шушыны бүләккә бирмәсә, кем белә, мин ихтимал бурлам да китәм, бәлки, ул бит инде мин сәүдәләшеп тормадан белән хакын төшер дип зарланып тормады, үтенеп тормадым инде, ялынып. Ул инде күпме акча хәзер кесәсенә кергә тиеш. Ул карый да киң күңеллеген күрсәтә. Бүләк итеп бирә бит ул миңа. Ул бүләк иткәч үзен шундый яхшы кеше дип саныйм, менә бүләк иттем кешегә, яхшылык эшләде, шулай ди. Әйе, син аны сәүдәләшкәндә ул кайсы вакытта яратмыйлар, чөнки кайсы вакытта шундыйлары бар. Теге Азербайҗан шулай булды. Таҗик ул бәясен әзрәк үстерә дә, шуны төшергән була инде. Булар шулай булды. Мин апам әйтәм, менә әйтәм, шулай мин алар белән сөйләшәм. Аларның психологиясын бераз белергә кирәк. Чагыштырып карарга кирәк. Анда да оста булырга тиеш. Менә карыйсың, мәсәлән, сыйфатлары нинди икән. Әле миңа әйтте бит, шул теге таҗик ир кешесе инде ул. Шәһәрнең читендә бер авыл бар анда. Шунда тора. Шул монда килеп йөри машина белән сатып, шул әйтә. Менә ди кеше ди, кайсы сәүдәгәрләр ди, алар ди пиялада шул кураганы хатта ирене куялар ди, шунда ди. Кеше килеп сорый, күпме, ул әйтә хакын ди. Ала башласа, алар вакны үлчәп бирәләр ди. Тегендә реклама өчен ирене ди. Мен әйтәм, менә шулай әйтә. Күбесе кызганычка каршы хәзер шундый фикергә килә башлады сәүдәгәрләр. Алдамасаң яшәп булмый, алдамасаң сатып булмый дип. Шулай күрдегезме, менә нәрсәгә әйләнеп бара. Бара ул без мен сатып алучыга гел шулай алар үзара сөйләшәләр, бәяне күтәртәләр. Үзара сөйләшәләр дә бәяне күтәртәләр. Кеше мискин кирәк булса, ала бирә аны. Ала бирә. Чөнки кирәк. Һәр кайсы сөйләшеп торалар, ничектер үзара сөйләшеп бәясен хакын күтәреп тиң итеп куялар. Минемчә ничек булырга тиеш? Менә гел даими рәвештә кеше килә, мәсәлән, алып тора, гел шулнага барып алып тора, шунасын туганнарын китерә, тагымнарын, ул аны
истә тотып барганда оларга гел яхшы сыйфатлыны бирергә тиеш. Теләсә бераз төшереп бирергә тиеш. Сыйфаты иң беренче урында булырга тиеш. Бер капсаң да, аз капсаң да май кап дип безнең ата-бабаларыбыз шулай дип әйткән элек татар халкында. Әни мәрхүм рөхшәт булсын шулай әйтәдер. Бер капсаң да май кап дип. Шуның кебек кеше арзан дип алданып кайсы вакытта менә без ашыгыч рәвештә алабыз, барасың, ул безгә хакын төшереп бирәм, хакын пешереп бирәм. Миңа хакын нигә кирәк? Миңа аз булса да сыйфатлы кирәк. Алар инде юньле булмый инде кайсы вакытта. Хакын төшергән булалар. Алар хатта теге ялагайланып ничектер шинең алдына әллә нәрсә кыланган булалар, әле җиләк урманда җыялар да, әбиләр куып йөри бер ир кешене. Мен әйтәм, нигә куасыз? Аны да хакы бар бит шунда торып сатырга. Ул ди безнең ди сатып алучыларны яманга өйрәтәләр, ул арзанга сата. Мин журналист буларак, мен әйтәм, сезнең хакыгыз юк аны куырга. Шуның ахырында менә тегендә читкә торсын ди. Ул хакын төшереп тиз генә сатты да китте яңадан җиләк җыярга. Булар көн узагында утыралар шунда. Әллә кем бу ла дип, нәйе теге гайбәт сөйләп нәрсәме шул көн буена көннәре уза. Хакын төшерми. Кайсы вакытта бигрәк артык, әле берсе чәчәкне дә әле 150-гә бир дигән, авылда үскән чәчәк, йортта әллә ни чәчәк хәләл җифете килде дә. Нигә 150-гә бирмәдең? Авыл юк, 200 дип яңадан өйне алып китте авылга шуны. Ул инде чәчәк нәрсәгә әйләнергә тиеш. Тагы шунасын бер вакытта кабачок дигән бар, шуны килде дә хатны шул күп саттыңмы? Саттым. Күпмегә? 80 ди. Ул әйтә, мин сиңа 100-гә куштым дип, шуңа кытырынып, акырынып ята, абу юаш, өндәми. Менә әйтәм, ир кешеләр, татар ирләре бигрәк инде үзләрен хөрмәт итми, үзләре бигрәк теге нәрсә урысча әйтте, достоинство теряют. Шул акча, шулда булган 20 суммы нәрсә гаиләдә шул бер-берсен чыклап, шул 20 сум нәрсә әйтәм, ул Аллаһ Тәгалә кушкан садака бирергә. Әгәр дә син югалттың акча, я арзанрак бир җибәрдең, хәерле булсын, садака булсын дип җибәр дә куй. Менә мәсәлән мин үземне әйтәс килә. Югалса әйтәм, яхшы кеше бер мохтаҗ кешегә ләксен әйтәм, мохтаҗ кешегә ләксен, теге арак чеп, артык акча иткән кешегә ләкмәсен, бер комсызларга ләкмәсен, мохтаҗ кешегә ләксен әйтәм, садака булып китсен дип уйлыйсың. Чөнки китә торган акча китә ул, барыбер китә ул. Алар шул акча өчен күңел бузып үзенә, күңелен бузып ничектер, менә кичә фәлән саттым, бүген нәрсә? Мин әле базардагы түрк кардәшебез шунда мин әйткәнем, нигә бер кеше мен әйтәм, бай кеше, берсе хәерче яши шулай дисә, ул миңа күрсәтте бармакларны, менә күрдеңме, берсе озын, берсе кыска, шуның кебек. Монда да шулай инде ул. Көннәрдә шулай була, бер көнне сатыла яхшы, икенче көнне сатылмый. Нишлисең инде? Алар да төрле була инде. Бездә кемдер шул сату, алар бер спортка әйләнгән, бик шул борчылып тора әле, менә сатылмады, күп нәрсә. Алар бер-берсеннән ераграк утыра урамда, чөнки ничектер бер-берсен күрә алмыйлар. Менә берсенә килеп икенчесеннән чыкты, белмим, бер сәбәпләре бар инде, бер-берсен күрә алмыйлар. Шунысы кызык карап торырга аларны. Кайсылары кытыртып, кайсылары инде ана шәһәрнең читендә җыйганнар, анда заводның төтене төшкән, шундыйны җыеп, шунда үстереп, әле шуны җыеп алып киләләр. Кайсылары мин ди саф табигатьтә шундый ниләрне яшелчәләр, мин шулай дигән була. Хакмы сүзе юкмы белмим. Аны дөртсә белеп табылмый, кайдан иткән. Әле менә быел җәйдә яңгырлар яуды, ярты җәй дисә була. Гөмбәләр бик күп булды. Аны урамда да сатып тордылар, базар янында. Мин берәүдән сораганым сатучыдан, гарантия бармы шул, менә олар урамнан алып сатмаган? Юк, алар сата ала ди, менә урамдагы шул теге машина төтен иткән, шуларны ул тыйыла. Хатта нәрсә, дарухана дип атыйлар бит. Дарухана аптекага элек шәһәрнең чигендә җыйган үләннәрне тыялар, аны ярамый, чөнки машинаны төтенен кабул итәләр, сеңдерә үзләренә ди. Шул гөмбә бигрәк тә сеңдерә төтенне.
Ал шул юлдан, юл үстінен шунар шәһәрдә жиіп ди, андай да мөмкин ди, не сатырға ди. Ол хатта менімше кішіге ақша берге тиеш. Чөнки улан сәламәтлеген бетерә. Тузлый да тик сатып жіберергә. Менә әйтәсем килә. Элек бәлки алай булмагандыр революция кадәр. А революция кадәр шундый сәүдәгәрләр ялган, алдакчылар булса, ул мин уйлап торам, большевиклар аларны хакы булгандыр. Ништер нишләткәннәр инде аны? Белмим. Мыскыллаганнар, кысканнар төрлечә инде уңайсызлык китергәннәр аларга инде. Бәлки хакы булгандыр бер яктан уйласаң. Әле мин гәзиттә шул базарларны язган чакта борын заманда булган хәлне революция кадәр берсе шул сәүдәгәр инде әрәм бул акчаларын дип теге дөньяга китү алдыннан нәрсә бал ягып шуларны ашаган, ул хакмы юкмы шундый да укыган идем. Нәрсә әйтәсе килә. Менә шуны белеп, бездә шул садака бир, мөхтаҗларга бир дип, әнә теге Агафуровларны анда хатта хәзер дә Шейх Мына дигән урамда кирпечтән салган, таштан салган теге анда мәдрәсәдә булган, ичендә бер гыйбадәтхана бүлмәсе, шул теге намаз укый торган бүлмәләре, мен кирип шуны ясаган идем, видео ясадым әле. Аны бирмиләр кызганычка каршы татарларга. Тик анда нидер сквер дружбы народов дигән, шунда тик Абдулла Тукайның, юк, Муса Җәлилнең һәйкәлен теге кичкенә нәрсәсен бюстны куйганнар инде. Анда татар исемләрен шул теге бер урамны кичкенә уйлаганнар, татар исемен юк, бирмәгәннәр. Ничәтле татар анда сәүдәгәрләр файда китергәннәр шул шәһәргә. Алар лесопитләрнең ярышларны уздырып, алар хөкүмәткә халыкка күп ярдәм итеп, ярдәмләр кылып, алар ул вакытта мусулманлыгына түгел, бүтән дин кешеләренә дә ярдәм итеп торганнар. Шул бәйрәмдә, шул шәһәрдә дә, Оренбург шәһәрендә дә, мәсәлән, Хосаиновлар бер туганнар. Алар православ ширкәүләренә аларның нигезене ясарга тотынган, ул теге әле Дом Советов дип шартлатканнар да, Дом Советов төзгәннәр. Нигезе калган, чөнки ул теге йомырка, тавык йомыркасының сарысыннан шул цементны шулай кушып ясаганнар. Ул нигезен шартлап алмаганнар большевиклар. Шулай алар теге бүтән дин кешеләрендә чакыртып ашатып торганнар. Алар шул төрлечә тырышканнар, хөкүмәткә ашыбыз дип. Җитәкчеләр беләсез инде кайсы дин кешеләре, шуңа күрә ярдәм итеп торганнар аларга. Бу Агафуровлар да Екатеринбург шәһәренә бик күп көч куйганнар, өлешен керткәннәр. Аларның теге Агафуровский дача дип атыйлар. Без студент чагыбызда ишетәдек, анда теге кешенең башы ширли бит, аңлыйсыз инде шуны. Шуларга дип атаганнар, шунда шундыйлар тотканнар. Шуңа күрә аның бәясе дә икенче төрле булган инде, алы теге билгесе менә шундый. Ул анда да булмаган ди, тик шунда булган. Алар шул Агафуровларның теге ял итә торган җирләре булган. Алар хөкүмәт димдә торам инде. Шул халыкка бик, шәһәргә бик күп ярдәм керткәннәр ди. Бик кызганычка каршы онтыла инде ул. Менә мин студент чагымда шунда йөридек, безгә берсе әйтмидер тарихны. Менә мәсәлән шунда Агафуров татар күп сәүдәгәрләре булды. Беренче гилди, икенче гилди, мәсәлән, шушына менә аларның йортлары дип бер кеше берсе әйтмидер. Вакытта тарихны яшерәләр, большевикларны, әллә кемдеге кан кыйган большевикларны, җитәкчеләрне мактап, нитеп, аларны гел исемләрен куйып, аны шул теге хатта Сверлов дигән алыгыз кешене, аның тормышын алыгыз. Ул вакытында нәрсә эшләгәннәр, алар зыянлык китергәннәр. Мин әтигә әйткәнем, мәрхүмгә, мин әйтәм, ул бәлки урыс әйтә бит, по делам ди. Шул мин әйтәм, ул бәлки аларның ярлыларның мыскыллаганнардыр. Юк ди, вакытта ди, бездә ди
революция кадәр кеше эшләмәсә ди, эшләми, аштан да катала бирмәде, эшләми теләсә ди. Шуннан соң большевиклар идарә итә башлагач, анда инде эшләмәсәң утырталар. Ул теге патша вакытында Николай II, ул вакытта аны имеш безгә гел сөйлиләр иде тарихны. Ул вакытта куллыкта халыкны тотканнар. Әйе, бер уйласаң, шул заводны алыгыз, ул теге Петербургта алар бит 9 январьда барганнар, сорап, ашарымызга юк, шулай дип үтенеп сорап барганнар алар. Әйе, ансы да хак. Ленский расстрел дигән 12 елны ничә 100 кешене атканнар, 200 мең кешене мәсәлән анда да булган, юньләп ашатмаганнар халыкны, ачлы туклы. Большевиклар, Хрущев идарә иткәндә ахыргы елларында Новочеркасста ничә дистә кешеләрне аттылар, әле 70 кешене, кемне теге трактор нәрсәбе асфальт яңадан нитеп асфальт җәеп теге каннарын күрмәсен дип һәркайсыннан койдырып алганнар, расписка имеш. Шул мәгълүматны таратмасыннар дип. Анда да булды. Бу да мәсәлән шул теге тормышта алар революция кадәр төрле булган хәлдә, безнең авылда мәсәлән әти мәрхүм булды, бабай безнең исән булды, мин әле кичкенә чакта сөйләмиләр инде, без ашлы токлы яшәдек. Менә 21 ел, 22 елларда ачлык булган, 32-33 ачлык булган, хатта 47 елда да ачлык булган. Менә алар шул революция кадәр ачлыкны сөйләмәгән иде. Нигәдер аш яшәмәгәннәр. Менә инде хар, үзегез карагыз. Җәмәгать инде тамамларга кирәктер, чөнки бу бик күп киң күләмдә булып чыга. Ошаган булса сезгә белдерерсез ничтер. Мин дагы бәлки шушындый темагамы, шушы якынрак шундый темагамы шундый чыгарышларны дәвам итермен. Әгәр дә сез фикерләрегез булса, өләшегез. Бәлки аларда безгә бер темага сөйләп китерергә миңа бер ничек урыс әйтә пища дип. Пища нәрсә инде ничек инде нигезе булыр, мин бәлки шул темаларга бәлки сөйләрмен. Шуңа күрә әйтәс килә, исәнлек булсын һәркайсыбызга, исәнлек, саулык, баш исән булсын иң беренче. Шул чакта төрле авырлыкны кичерергә була. Татулык кирәк арабызда, исәнлек кирәк. Менә шунысын телисем килә. Исән сау йөрегез. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.